Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Без турыдан-туры эфирдә эшлибез. Студиядә Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан китап нәшриятендә көн сайын диярлек бер китап басыла. Китап ачтым сәхифәсе яңа китаплар белән таныштыруын дәвам итә. Күренекле татар шагыйре Сибгат Хаким шигырьләре Казан Федераль университетында яңгырады. Балаларга яңа ел тылсымы Камал театры нәни тамашачыларга Малай, Бүре һәм Шомбай музыкаль премьерасын тәкъдим итте. Узып баручы елда кыенлыкларга карамастан Татарстан төп күрсәткечләр буенча үсешне тәэмин итә алды. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов ел җитәкчесе тантанасында белдерде. Анда республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, премьер-министр Алексей Песошин катнашты. Республиканың аеруча уңышлы эшләгән оешма җитәкчеләренә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Башкалабызның Горький паркы белән Акбарс арена стадионын һава күпере тоташтыра ала. Әлеге юл Казан су буендагы Швейцария яшел зонасының матур табигый күренешләре аша узарга тиеш. Яңа проектны Рөстәм Миңнеханов инвестиция советы утырышында хуплады. 6 проектны тикшерделәр. Татарстан президенты шулай ук Чаллының 67-нче микрорайонында балалар бакчасын, Югары Ыслан районында күзәтү башнясы төзү фикрен хуплады. Яшел үзәндә күп функцияле зур автокомплекс, зур күләмле йөкләрне саклау һәм эшкәртү өчен бүлү үзәген ачуда күздә тотыла. Сәнәгать паркы аша өстәмә юл булдыру планлаштырыла. Быел күренекле татар шагыйре Сибгат Хакимның тууына 110 ел тулды. Шушы көннәрдә бу кырлар, бу үзәннәрдә минем үзем генә белгән җырлар бар дип исемләнгән кичә булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Бу кырлар, бу үзәннәрдә минем үзем генә белгән җырлар бар дип исемләнгән кичә Сибгат Хакимның тууына 110 ел тулуга багышланды һәм ул яшь буында бик зур кызыксыну уятты. Төркнең зур шагыйре бар, Назим Хикмәт. Ул әйтә: татар теле бөек шагыйрьләр теле. Ул телгә тәрҗемә ителү теләсә кайсы ил, халык шагыйре, язучысы өчен зур бәхет дейді. Күрәсез, никадәр олы сүзләр. Һәм инде бөек шагыйребез юл башында торган Колгалидән башлап шулай нинди генә зур исемнәр санап китә алабыз. Һәм инде 20-нче гасырга килгән вакытта әлбәттә Муса Җәлил, Фатих Кәрим, Хәсән Туфан, Сибгат ага Хаким, Илдар Юзеев кебек гаҗәеп зур талантларны искә алабыз. Сибгат Хаким шулар арасында шулай ук иң зурысы, талантлысы һәм ул үзе артыннан чыннан да якты шигъри учак калдырды. Күренекле шагыйрь, публицист, җәмәгать эшлеклесе Сибгат Хакимның иҗат юлын әлбәттә иң беренче чиратта киләчәген укытучы профессиясенә, әдәбият, сәнгать юлына багышлаган кешеләр белән өйрәнү бик урынлыдыр. Бүгенге көндә бик шушындый татар поэзиясының 80-нче еллар татар шигъриятының бер классик йолдызының берсе булган Сибгат ага Хакимның иҗатына багышланган юбилей кичәсе әлбәттә студентлар тарафыннан үткәрелгән кичәләребезнең тагын берсе һәм ул беренче чиратта киләчәктә укытучы булырга хыялланган үзенең тормышын менә шу әдәбиятны өйрәнү белән бәйләп алып барырга хыялланган студентлар өчен, яшьләр өчен кирәкле. Сибгат Хаким халык иҗаты, халык җырлары һәм Тукай поэзиясе традицияләре җирлегендә яза башлаган шагыйрьләрнең берсе. Аның беренче шигырьләре 30-нчы еллар башында Совет әдәбияты журналы һәм Кызыл яшьләр газетасы битләрендә дөнья күрә һәм бөтен гомерен шушы юлдан тайпылмыйча иҗат итүгә багышлый. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.
Программабызны китап ачтым сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Ләлә Зәйнуллинага бирәм. Исәнмесез. Вакыт дигәнең үзлексез ага да ага. Вакыт агышының мәңгелек асылы туу, яшәү, үлем. Һәр кеше үзе бер дөнья. Гомер буе халкыбызның теленә, мәгърифәтенә хезмәт итүчеләрнең пандемия афәтле бакыйлыкка күчүе зур югалту. Казан Федераль университетының филология факультеты деканы кафедрасы мөдире, милли әдәбиятлар белгече Җәмил Сафиуллин истәлегенә багышланган китап дөнья күрде. Китапны аның шәкертләре төзегән. Эмиль Галимович Сафиуллин беренче буларак бездә Казан университетында эшләгәндә ул чагыштырма методны тәкъдим итте. Китапка Җәмил Сафиуллинның төрле елларда язылган фәнни хезмәтләре кергән. Галим турында хатирәләр урын алган. Әлеге басмада ул вакытта проректор булган Миркасым Госманов заманында татар журналистикасын җитәкләгән Флорид Агзамов, Татфак җитәкчесе Тәлгат Галиуллинның университетта милли җанлы иҗтимагый эшләре хакында искә алына. Аларны 4 декан шул тикле акыл иясе. Һәм менә зур теге университетның зур советларында мин анда шактый ширин булып утырдым. Шушы вакытларда алар күбәюне хәл итә. Әмма хәл иткеч сүзне Ямилгә әйтәгри. Җәмил Сафиуллин татар шагыйрьләре әсәрләрен рус һәм Европа шагыйрьләре иҗаты белән чагыштырып, аларның милли үзенчәлекләрен күрсәткән галим. Зур акыл иясе булуына карамастан, ул бик тыйнак, үзеннән соң калын китаплар калдырмаган. Тукай яшәгән еллардан ераклашкан сайын аның иҗаты тирәнрәк ачыла бара. Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты 3 томлык басма нәшер ителү шуның матур мисалы. Бөек шагыйребез турындагы мирасны барлаганда яңадан-яңа мәгълүматларга тап булабыз. Әлеге хезмәт 2017 елда Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Тукайны өйрәнү фәнни юнәлешендә башкарылган күләмле проект кысаларында тормышка ашырыла. Безгә бик мөһим иде Тукайны менә нәкъ татар дәрьясендә, татар мөхитендә күрсәтү. Без бу проектны милләтләр эше буенча федераль агентлык үткәргән ключевое слово конкурсына да тәкъдим иткәнек һәм Аллага шөкер, менә күптән түгел генә бу проект анда беренче урын иң яхшы фәнни проект номинациясендә лауреат булды. Яңа басмада китерелгән материаллар архив чыганакларына, хатлар, истәлекләргә нигезләнә. Тукайның тормыш һәм иҗат юлын шул чор милли мәдәнияте белән бергә күз алларга мөмкинлек бирә. Татарстан фәннәр академиясе галимәсе Дания Захидуллина Тукай мирасының гуманитар фәннәрдән аерылгысыз булуын искәртте. Аның әсәрләренә шын мәгънәсендә филологик анализ да ясап, татар һәм рус телләрендә шундый китап нәшер итү турында хыялланганнардыр. Һәм менә безнең гуманитар фәнебездә 21 гасырда шундый китапны нәшер итү мөмкин булды. Проект Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев фатихасы белән 1000 дәнә нәшер ителде. 3 томлык басма мәктәпләргә, уку йортларына, китапханәләргә таратыла. Татар китабын заман шартларына яраклаштырып, укучыга җиткерү өчен нинди генә ысуллар уйлап табылмый. Алар арасында укучыга кисә китабын тәкъдим итү проекты да бар. Татмедиа бинасында ачылган әдәби кафеда ел буе бер артлы кисә китаплары тәкъдим ителде. Айруча Казан утлары журналы авторлары белән даими таныштырып бардык. Чираттагысы сәхнә журналы тәкъдим иткән Хур кызлары романы. Иң көчле моторлык, иң зур моторлык ул татар кызы дигән моторлык. Ләкин бу гына түгел, татар кызы дигән горурлык та бар. Моңа аның саклыгы да керә, аның башка әхлакыятлары да керә. Алайса хәзер татар кызларының никахка кадәр саклыгы көн үзәк түгел. Это не модно дип урысча җибәрәләр. Авропадан шундый бер хлам, шир ургылып керде. Ничек инде әхлаксызлык, әхлаксызлык такагылы турды. Роман менә шулар хакында. Китапның тышыннан ук аның каршылыклы атамага ия булуы сизелә. Хур кызлары романы киң җәмәгатьчелектә дөнья масштабындагы проблемаларны күтәрә. Темасы җайсыз булса да, чынбарлык, ширин яшергән, үлгән дип өйрәтә халкыбыз мәкале.
Күренекле мәгърифәтче Каюм Насырый 19 гасырда 25 ел дәвамында календар дип аталган басма төзеп чыгарган. Һәр ел сайын дөнья күргән әлеге өстәл календары сүзгә сусаган, китапны хөрмәт иткән халкыбыз өчен кирәкле мәгълүмат чыганагы булган. Совет чорында календар чыгару дәвам иткән. Кичкенә энциклопедияга тиң басма 2005 елдан тукталып торган. Быел Татарстан китап нәшрияты бу эшне яңадан башлап җибәрде. Хәтерләсәгез, үз вакытында әле совет чорлары дип әйтик, бу численник яисә числолык дип тә әйтүчеләр булды бу календарьны. Ул безнең һәрбер авыл йортларыбызда, һәрбер йортыбызда кадакта эленеп сакланган календарь инде. Шуңа күрә безнең бу продукциябызда халыкка хуш килер дип өметләнеп торабыз. Иң яхшы бүләк ул китап. Туганнарыгыз, дусларыгыз быел китапсыз һәм бүләксез калмасын. Яңа ел һәммәбезнең өенә муллык, бәрәкәт алып килсен дип бу елга саубуллашам. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге йылы йомгаклары нинди? Төрле милләтләрне берләштерүдә ел буена дәвам иткән чараларның әһәмияте нәрсәдә? Берничә минуттан әлеге сорауларга актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Республика парламентының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Таһир Хадиев җавап бирә. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. 2021 елда ТССРның халык артисты, РСФСРның атказанган артисты Идеал Ишбуләковның тууына 95 ел тулды. Ул Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрының әйдәп баручы солисты иде. Артист Идеал Ишбуләковның биографиясе үткән буын башкаручыларына хас. Эшче гаиләсендә туган. Анда халык музыкасы, классик, джаз музыкасы даими яңгырый. Бала чакта әти-әниләре белән үзешчән түгәрәкләрдә катнаша. Армиядә хезмәт иткән елларда округның чик буе гаскәрләренең җыр һәм бию ансамблендә хор артисты була. Шунда ук һөнәри белем ала. 1953 елда хыялы тормышка аша. Ул Казан консерваториясының вокаль факультетына укырга керә. Яшь җырчының көчле, ахаңлы тавышы тыңлаучыларны җәлеп итә. Зачетларның берсендә консерватория ректоры Нәҗип Җиһанов аны тыңлагач, үзенең әле язылып бетмәгән Җәлил операсында төп рольне башкарырга тәкъдим итә. Партияны башкару өстендә эш башлана. Муса Җәлил роле җырчы репертуарында иң әһәмиятлеләрдән була. Җырчы бирәктә эшкә низах һәм катлаулы психологиягә нигезләнгән Хозе, Җәлил, Радамес, Герман, Каварадоси кебек рольләрне уңышлы башкара. Үзенең төп эшеннән тыш, җырчы республиканың музыкаль-иҗтимагый тормышында да актив катнаша. Ул еш кына ил буйлап театр белән гастрольләргә йөри. Аның репертуарына опералардан романслар һәм ариялар гына түгел, татар композиторлары Салих Сайдашев, Александр Ключерев, Захид Хабибуллин әсәрләре, шулай ук татар халык җырлары да керә. Шундый күп төрле репертуар белән ул илнең күп шәһәрләрендә, шулай ук Әзербайҗан, Казакстан һәм Урта Азиядә була. 1973 елдан алып, гомеренең соңгы көннәренә кадәр Идеал Ишбуләков Казан консерваториясында укыта. Анда күп кенә танылган татар җырчылары укыган. Алар арасында Мирсәет Сөнгатуллин, Айдар Фәйзрахманов, Асаф Валиев та бар. Һөнәри башкару традицияләре аның укучыларында дәвам итә. Алия Галиуллина, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары. Казандагы һәр театр диярлек яңа елга балалар өчен яңа спектакль әзерли. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры быел нәниләргә Малай, Бүре һәм Шомбай музыкаль премьерасын тәкъдим итте. Яңа ел тылсымнарын хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Яңа ел алдыннан тылсымга балалар гына түгел, өлкәннәр дә ышана башлый. Бигрәк тә Камал театры артистлары кебек үз эшенең узманнары алынса, татар композиторлары музыкасына нигезләнгән Малай, Бүре һәм Шомбай әкияте дә күңелләргә тылсым булып иреште. Исемә төште. Балалар! Сәлам балалар!
Койсы мәктәп гимназияда укыганнардыр, шымбайы да, албастысы да, дию да, барысы да татарча шәп белә. Монысы да әкияти тылсым галәмәте күрәсең. Хәер, әкият тәгъ бирәт. Балалар явызлыкны яхшылык белән генә җиңеп буласына, кырын эш 40 елдан соң да фаш ителәсенә төшенә. Өстәвенә тамашада классик музыкада, бүгенге җырларда дөнья күләм танылган музыкаль әсәрләрдә яңгырый. Аларны театр оркестры башкара. Оркестр уйнау үзе могҗиза ди Динә Закирова. Оркестр өчен әлеге проект зур тәҗрибә һәм җаваплылык. Оркестр сәхнәдә һәм инде спектакльнең тулысынча спектакль катнашучылары без. Шундый спектакльләр сәхнәгә чыксын инде театр оркестры сәхнәдә ул могҗиза, ул горурлык. Без әлеге оркестрда уйнау белән чыннан да чын күңелдән горурланабыз. Халык әкиятләренә нигезләнеп сәхнәләштерелгән музыкаль спектакльдә күбесенчә Камал театрының яшь артистлары уйный. Иң әсәрнең төп мәгънәсе яңа елны алып кайту. Әсәр буенча Кыш бабайны Дию пәри урлаган һәм шул Кыш бабайны кире Дию пәридән коткарырга кирәк. Балалар бары тыңлап торасың сәхнә артыннан. Балалар көлеп утыралар, елмаеп утыралар, безнең интермедиаларга кушылалар. Безнең мәсәлән мин табышмак әйтәм, алар табышмакка җавап кайтаралар. Балаларга бик ошый дип беләм. Җәһәт кенә сорауларга, табышмакларга җавап бирүләреннән әлеге спектакльнең балаларга ошаганы күренеп тора. Билетларның санаулы гына калуы да музыкаль әкиятнең нәни тамашачылар күңеленә хуш килүен дәлилли. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Яңа 2022 елның тарих битләренә ниләр язылыр? Әлегә билгесез, әмма юмор остасы, язучы, композитор Алмаз Хәмзин барысы да әйбәт була дип фаразлый. Барыбер татар үзенең илен төзәячәк киләчәктә. Әле киләсе елга киләсе елга булмас ул әйбәт. Ләкин без алга чыгачак барыбер. Чөнки безнең иң зур үҗәтлегебез бар име. Үзебезнең тапкырлыгыбыз бар безнең. Татарның акыллы бараны әйбәт. Татар ул талантлы ул әйбәт. Татарның җыры бараны әйбәт. Татарның әдәбияты бараны. Кулгалиләребез бар безнең. Кул шарифләребез бар безнең. Нинди генә без шәхесләребез белән горурланырга өйрәник без аларны гел алга чыгарыйк. Хәзерге көндәге шәхесләребезгә тиңләшеп яшәргә язсы безнең киләсе елларда. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге йылы йомгаклары нинди? Төрле милләтләрне берләштерүдә ел буена дәвам иткән чараларның әһәмияте нәрсәдә? 2021 ел республика парламенты өчен нинди төп вакыйгалар белән истә калды? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры Дәүләт Советы эшчәнлегендәге шушы һәм башка актуаль мәсьәләләргә багышланды. Студия кунагы Республика парламентының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Таһир Хадыев әйләнә-тирә мөхитне саклау, азык-төлекнең сыйфатын яхшырту буенча контроль органнары эшчәнлеге турында тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Халык ышанычлысына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Таһир Галимҗанович, хәерле иртә. Ашамлыкларның сыйфатын контрольдә тотуда парламентарийлар Россельхознадзор оешмасы белән нинди эшчәнлек алып бара? Татарстан Республикасы үзебезнең генә тәэмин итмибез. Чит өлкәләргә дә, һәм әйтергә кирәк, чит илләргә дә күп төрле продукциялар чыгарып сатабыз. Менә бу продукцияларны сатканда, әлбәттә, аның сыйфаты әйтелгән менә шушы стандартларга тәңгәл булырга тиеш. Әйләнә-тирә мөхитне саклау мөмкин кадәр химик препаратларны аз кулланып, сыйфатлы азык-төлек җитештерү мөмкинлекләрен нәрсәләрдә күрәсез? Татарстан Республикасы Дәүләт Советында, безнең экология комитетында бу мәсьәләләр һәр вакытта да көн үзәгендә, без аларны кабул иткән чиракта да, үзгәрешләр киткән чиракта да, безнең төп максатыбыз табигатькә һәм кешегә зыян килми торган алымнарны куллану. Яз айларында без инде менә органик продукция җитештерү канунын кабул иттек. Аның нигезендә хәзер республикабызда эшләп киттеләр хуҗалыкларда. Алла бирсә, берничә ел эчендә безнең инде кибетләргә кергән чиракта үзебездә җитештергән органик стандартларга, аларга ул тәңгәл, шуның менә таләпләренә тәңгәл килә торган продукциялар
күп булыр, ризыклар күп булыр дигән шаныч бар. Бу өлкәдә бүгенге көнне авыл хуҗалыгы министрлыгы тотырлыклы эш алып барыла, укыталар кешеләрне. Фән һәм технологияләр елы узып бара. Депутат буларак бу юнәлештә башкарылган эшләрне ничек бәяләр идегез? Көчле берне йгырдый. Билемне менне йгырдый. Шуның өчен республикабызда күп кенә уку йортлары бар. Фәнни тикшеренү менә хәзер шушындый оешмалары бар. Безнең бу мәсьәлә әлбәттә бик мөһим. Һәм Дәүләт Советында без моңа үзебезнең менә Татарстан Республикасының Дәүләт Советында зур игътибар бирәбез. Күптән түгел генә мин менә үзебезнең галимнәребез белән очраштым. Татнисы дип әйтәбез инде. Алар күп кенә сортлар чыгаралар. Һәм шул ук вакытны магнит резонанс томографиясында кулланып, сортларны тизләп кырларга чыгарга кирәк. Аларны менә хәзер аннан соң телибезме юкмы табигать үзгәрде. Җәйге айлары иссе була. Яңгырлар аз була. Шул ук чиракта бит барбер малны ашатырга кирәк. Игенне үстерергә кирәк. Менә шушы шартларга яраклы була торган сортларны үстерү мәсьәләсе дә алар барсы да күз алдында. Таһир Галимҗанович, киләсе ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Перспективаны ничек бәялисез? Бу чиракта бары тик кешеләр өчен, бигрәк тә безнең менә эшмәкәрләр өчен ул уңайлыклар тудыра торган, менә шушындый мөмкинлекләр тудыралар. Без заманның таләпләре бар. Бу дөньяда бер Татарстан гына аерым яши алмый. Россия Федерациясе субъектлары белән берлектә дә һәм әйтергә кирәк, дөнья киңлегендә дә бүгенге көндә киң таралган. Шушы менә сез әйтеп әйткән цифрлаштыру бары шушларны дөрес итеп кулланган чиракта гына без үзебезнең мөмкинлекләребезне арттыра алабыз. Эколидер конкурсы даими уздырыла. Аның табигатны саклауга йогынтысы нинди? Анда инде шушы экология мәсьәләләренә игътибар биргән, анда зур хезмәт куйган җитәкчеләр белән, зур оешма җитәкчеләре белән мәктәп, бала аннан соң инде балалар бакчасында укучыларга хәтле бүгенге көнне менә шушында тәрбияви эш алып барыла. Әлбәттә, безгә әле бу өлкәдә зур эшләрне башкарырга кирәк. Һәм инде тагын да biz bütünübез бергә эшләгән чиракта гына табигать анага булыша алабыз. Чөнки бу безнең җиребез. Әгәр дә безнең инде ундырышлы туфракларыбыз китә икән, ул бүтән кайтмаячак. Әгәр дә урманнар менә элегрәк күбрәк булган, менә соңгы елларда урманны үстерүгә дә игътибар бирелә башлады. Һәм әйтергә кирәк, Идел елгасын чистарту да бүгенге көнне ул бик зур менә үзенә мөһим мәсьәләләрнең берсе булып тора. Яңа елда нәрсәләргә өмет итәсез? Күңел тынычлыгы булсын. Аннан соң шөкер итәргә дә өйрәнергә кирәк. Урамнарыбыз тулы машина, капка төбенә сыймыйлар, ишек алдына сыймыйлар. Төзелә торган йортларыбыз бар. Күп кенә кадәр менә уку йортлары төзелде. Фәнни гамәли менә төрле эшләр башкарылалар. Шу туган Татарстаныбызда матур итеп, бөтенебез бердән булып, матур итеп яңа елларны каршылыйк. Елларыбыз матур килсен, яңгырлар вакытында яусын, икмәкләребез булсын. Икмәк булган чиракта җир да була, аннан соң табыннарыбызда ризык та була. Шуның өчен балаларыбыз безнең шанысын акласыннар. Һәм һәрбер безгә дә, безгә ышанган кешеләрнең без шанысын аклыйк. Һәм без ышанган кешеләр, алар безнең шанысын аклаган чиракта дөньялар имин, мөбарәк һәм түгәрәк була. Безгә инде Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатлары буларак халыкка аларның мәнфәгатенә туры килә торган кануннарны кабул итеп, аннан соң инде теге яки бу менә чишелмәгән мәсьәләләрне кабул иткән законнар аша мөмкинлекләр тудырып, үсеш мөмкинлеге тудыру өчен кулдан килгән барсын да эшләргә Алла бирсә. Таһир Галимҗанович, эштәлекле әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары Таһир Һадиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка сатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.